Эстрада жырын да югары сәнгать дәрәҗәсенә җиткерергә була. Кагыйдәләр шул ук. Алай булгач, менә киләсе номинациядәге җырны аеруча игътибар белән тыңлагыз әле. Сезгә радиодан бүләк иткән кебек булсын. Бик рәхәтләнеп. Тамашачы сайлауы. Мәхәббәт ярына кайттым да бүген мин, эзләдем эзләрен айларда икәнсез. Зәңгәр күк чәчкәк, ошаттым күзләрен, колакта янды ярату сүзләре. Мәхәббәт ярына кайтып чакырам, җилләргә ияреп барыйм артыңа. Елларның агышында чарга юрама, кайдай да соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайтып чакырам, җилләргә ияреп барыйм артыңа. Елларның агышында чарга юрама, кайдай да әлегә соң түгел соңлама. Син дә кайт, әйдә кайт, мәхәббәт ярына. Син дә кайт күңелем, гел сине сагына. Назлы җылыңны саклый бит кочагым, гөрләти бергәләп мәхәббәт учагым. Мәхәббәт ярына кайтып чакырам, җилләргә ияреп барыйм артыңа. Елларның агышында чарга юрама, кайдай да соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайтып чакыра, җилләргә ияреп барыйм артыңа. Елларның агышында чарга юрама, кайдай да соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайтып чакырам, җилләргә ияреп барыйм артыңа. Елларның агышында чарга юрама, кайдай да әлегә соң түгел соңлама. Кайнар хит проектының апрель айы җиңүчеләре Рәфина Галиуллина, Разил Камалов һәм Мәхәббәт ярында җырының авторлары. Сүзләрен шулай ук популяр җырлар авторы Айгөл Валиуллина иҗат иткән, ә инде көен популяр композитор Риваль Хисматуллин язган. Рәфина Галиуллина, Разил Камалов, Айгөл Валиуллина, әлеге алкышлар сезнең хөрмәткә. Я Илюса, җырны игътибар белән тыңладыгызмы? Ниләр ишеттегез? Көйі күңелгә ятышлы, шигыренең рухына туры килеп тора. Бик отышлы дуэт минемчә, һәм Ривальның да кулы сизелеп тора.